Роза ханым әйтсәгез иде, Арча төбәгендә килен тукмачы ашлары ничек уза? Никах көненнән соң, яки той көненнән соң, икенче көнне килен булып төшкән төп йортта килен тукмачы Коръән ашы укытыла. Бездә менә бүген шундый бәйрәм. Өстә торып куйган идек бүген шулпаны. Әле моның кайнысы бар. Аннан соң сүзесе бар. Менә ике төрле иттен. 3 төрле итсәң бигрәк тәйбәт, монда 2 төрле ит тавык белән сыйыр ите. Бу мәҗлескә кемнәр киләчәк инде? Бу мәҗлескә мен туйга бара алмаган күрше-күлән әбиләр килә. Аларны, авылдашларны таныштырабыз яшь киленебез белән. Өйдә пешкән пироглар, Нәрсәләр куштыгыз? бу 2 катлы эре һәм кара җимеш пирога һәм Сез үзегез ясыйсыз, әйме? творог белән, каймак белән кушып ясаган пирог. Улыбыз олысы Ильяс 22 яшь. Аллага шөкер, улыбызны кичә башлап үслеттек. Бик зур эш башкардык. Үстебездән ата-аналык бурычын төшердек. Хәзер алар үзләре үз башы яши торган булалар инде. Эй, гешеп, кызым, бүген синең гаилә тормышының беренче көне балам йоласы бар икән. Беренче эш итереп, кулыңга тыгарга кушалар, 2 кулыңда тык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тык. Кулларыңда гел ризык булсын, балам. Кулларың гел ризык тотсын. Әзерләсен, гаиләңне тәмле ризыклар белән сыйлап тор. Икенче эш итереп мишкә тотыналар икән. Бу инде борынгы теге ризык әзерләп торган биш түгел инде, исеме Мич. Татар халкының элегелектән шулай булган. Килен төшергәч, килен иң беренче иттереп кулларын унга тыга торган булган. Ул инде кулы гел ризыкта булсын өчен, теге гаиләнең, яшь гаиләнең ашар эше ризыгы мул булсын өчен шулай шул ният белән эшләнгән. Шундый йола булган. Кичә кода миңа түбәтәй була китте. Менә шуны киям әле. Һәр кунаклар килә, шуларны кашалабыз. Безнең якта менә килененә кайнанасы биленә алъяпкыч бәйләгән, шигүл алъяпкыч. Мин дә киленемә бүләккә дип шушындый алъяпкыч чиктереп алган идем. Моны Зәй районы Шөпкә авылыннан Рамазанова Розия апа чигеп биргән иде. Мин аны шулай саклап тоттым. Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Аллага шөкер, киленебез булды. Хәзер бу алъяпкычны бик шатланып кулланып аның биленә бәйлим. Кызым, син кайда? Минем сиңа бар бүләгем. Эй, кызым, әйдә сиңа шул алъяпкычны бәйлим әле биленә. Күлмәкләрдә махсус сайладык, әйе, бүгенге булсын диеп. Әле безнең бүген су юлы күрсәтәсебез бар. Киленебезгә шишмәгә алып төшәбез без аны. Шишмәнең иясе белән таныштырабыз. Хәер, шәфкатьле булсын минем балама. Зәгә мехрибанлы булсын аңа карата диеп, без аны шишмә иясе белән таныштырып төшәбез бүген. Алла биргән булсын. Чиләкләр әзерләдек матур. Ерак араларны якын итеп кодагыйларым килде. Төп кодагыебыз Сәвия апай, Нурзәдә апай бит име? Нурзидә апай. Менә кодагыем Гөлнур. Кодагыҗаным. Килеп җиттек. Субханалла. Гөлчәчәк. Сәлам. Менә бу кодабыз Булат. Рәхмәт яусы. Сәлам алейкумнар. Malayları gidene Allah'a şükür. Кодагыҗаным күчтәнеш. Рәхмәт инде сиңа рәхмәт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربي أنزل منزلا مباركا وأنت خير المنزلين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله أكبر خير بركات yüzün Uçarsan başlarına sağlık selametlik yüzün yaşlarına ülfet mehabbet verip tekizlikte tatlılıkta tanışıkta yaşatırgan hayırlı ömürler nasip etsin Allah'a Teala ya Rabbi ve Aziz Allah. Bağlar менә икегезгә әйбәтләп караватка салып рәхмәтләр. Тотарсыз үзегезгә.
Rahmat. Hayır valla. Rahatım. İlyas oğlum İde elhamdülillah mukayım mı? Yarı nasıl yapsın? Şimdi başlar Cibril. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ehad. Sadakallahu azim. Nikahları kutlu mübarek olsun. Birbirine nasip bulsunlar. Oralarına ülfet mehefet girip, igizlikte, tatulukta birbirine yol koyup, onlarını hürmetle, kişilerle şefkat edip yaşaytırgan hayırlı ameller nasip etsin. Gelin aşağı. Бигерәктән булган ай. Килендек usta кискән токмашны. Бигерәктән менә ашы. Ömürleriniz de şulay matır olsun ya Rabbi. Tigizlik konuşup bile yaşayınız ya Rabbim ya Rabbim. Amin amin. Bana maşallah. İyi, çok hatlı. Benimkiler üzme. Parmağlar şu şeye yakın ay. Cemiye şu bunları Elhamdülillah. Allah Teala bilgen rızıklar bile toplandık, silandık. Elhamdülillah. Helal nimetler, sin rızıklar verdi. Bismillah devleti şafi, devleti eshabi, devleti eskeri, devleti nimeti, devleti bi cenneti. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allah'a emanet.